Bu тавышта дала моңы ишетелә кебек. Әйе, әлбәттә, бу уен коралы бик күп кенә тавышларга ият булган уен коралы. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк, ул дала тавышлары гына түгел, урман тавышлары, кош, корт тавышларын чыгарырга мөмкин бу уен коралыннан. Шулай ук ат чабышын күрсәтергә була торган уен коралының бер төре. Дамир әфәнде, менә бу уен коралында кубызда профессионаллар да еш уйныймы? Әлбәттә, бүгенге көндә әйтергә кирәк, кубызда уйнау профессиональ мәктәп булдырылган. Әйтергә кирәк, танылган кубызчы тарафыннан Роберт Абдрахман улы Загретдинов тарафыннан заманасында эшләнгән булган бик яхшы саллы әсбаплар. Ул әлбәттә шул кубызда уйнау мәктәбе дип әйтергә кирәк. Безнең Башкортстан республикасында заманында яшәп килүче шул Роберт ага бик яхшы шундый саллы мәктәп булдырган булган. Һәм әйтеп китәргә кирәк, бүгенге көндә профессиональ дәрәҗәдә Алтай халыклары бик көчле уйный, Тува халыклары бик көчле уйный. Һәм инде бу уен коралы төрле ансамбльләрдә куллана, зур сәхнәләрдән, шулай ук үзенең тамашачын табып, дөнья буенча гизеп йөри дип әйтергә була. Менә безнең бүгенге тапшыруына сез шулай ук күп кенә кубызларның төрен алып килгәнсез. Таныштырып китегез әле, күрәм, анда сезнең агач та бар. Әйе, бик дөрес, сезнең тәкъдимегезгә бүген мин үземнең шәхсән коллекциясеннән алып килгән төрле кубызлар. Шулай әйтергә кирәк, кубызлар ул фәнни өлкәгә килсәк, алар ике төргә бүленә һәм иң беренче әйтергә кирәк, алар үз яңгырашлы группага керәләр. Самозвучащие музыкальные инструменты дип әйтергә кирәк. Ни өчен үз яңгырашлы уен коралы? Аларның нигезендә, уйнау нигезендә менә бу тимер чыбык ята уйнау нигезендә. Һәм тимер чыбыкта уртада урнаштырылган тел һәм тел тибрәлгән вакытта төрле тавышлар бирә. Авыз аша, әлбәттә инде музыкант авыз аша төрле төсмерләр бирә, төрле авазлар чыгарырга мөмкин. Менә сез музыкант кеше буларак, сез бит инде галим генә түгел, безнең музыкант, галим, фольклорчы галим. Менә хәзер бик актуальны, сез аны авызга куеп уйныйсыз, Әйе. Хәзер бит инде дезинфекцияләнеп кенә торабыз. Менә сез әлеге уен коралларын ничек саклыйсыз? Аларны ниндидер бер сыйыкчада юасыз дип әйтикме, сөртәсез дип әйтикме, ничек менә шул ягына кызыксындыра? Иң беренчедә әйтергә кирәк, һәрбер музыкантта булган үз уен коралы, ул индивидуаль һәм кулдан кулга бирелми торган уен коралы. Әлбәттә, уйнаганнан соң уен коралы, әгәр дә ул инде авыз белән уйнала, әлбәттә аны уйнаганнан соң сөртеп алырга кирәк һәм инде үзенең бер савытында саклап Аерым тәрбия кирәк инде аларга да. Әлбәттә. Әйтегез, менә бу агачында уйнап карыйк.
Агач кубызда уйнаган вакытта әйтергә кирәк, инде мин әйтеп киттем. Алар ике төргә бүленә: агач кубыз, яисә аны әйтәләр яссык кубыз, пластинчатый кубыз һәм тимер кубыз. Халыкта бик күп кенә төрле табышмаклар ишетергә мөмкин. Мәсәлән, берсе шундый: дыр-дыр имән, ник дырылдый бу имән, әллә бизгәк тотамы? Бу табышмак әлбәттә агач кубыз турысында һәм әйтергә кирәк, агач кубыз ул имән, чыршы, өрәңге, кайын агачларыннан, каты төр агачларыннан ясала торган уен коралы. Һәм иң беренче булып бездә агач кубыз уйналган булган. Һәм шулай әйтергә кирәк, ул төрле сөяктән ясалган кубызлар борынгы чорларда уйналган булган. Һәм инде иң яшь дип әйтергә кирәк, тимер кубыз. Гамир әфәнде, менә бу әйтеп киттегез бит, агачтан эшләнгән дип, әйме? Юка гына кагаз калынлыгында ул сезнең, әйме? Менә табигать шартларыннан аның теге кәефе бозылуы мөмкинме? Салкын көнне яисә артык коры көнне? Әйтергә кирәк, бу уен кораллары, алар урысча әйтмешле сезонный. Ни өчен? Үзегез беләсез бит инде, менә никадәр нәзек эшләнгән уен коралы, әлбәттә, уйнаган чагында ул тартыла, ватылырга мөмкин һәм инде Озын гомерле түгел. озын гомерле түгел. Әлбәттә, аны төрле әзер була торган шималларны, материалларны тиз арада телне кисеп ясарга мөмкин һәм инде үзеңнең уйнавыңны дәвам иттерергә мөмкин. Инде салкынга килгәндә, дымга килгәндә дип инде әйтәбез, инде төрле табигый температураларга килгәндә, инде бу уен кораллары коры җирдә уйнала торган, яисә җәй көнне, яисә өйдә уйнала торган уен кораллары. Һәм инде әлбәттә, Әлеге уен коралында күбрәк хатын-кызлар уйнамадымы икән? аны төрлечә әйтергә була. Аны хатын-кызлар да уйнаган булганнар, ир-атлар да уйнаган булганнар. Аңардан карамастан, менә бу төр уен коралы, кызганычка каршы, бүген безнең Татарстаныбызда бик сирәк очрый торган, әмма аңардан карамастан әйтергә кирәк, бу уен коралы никадәр яшәртергә тырышабыз. Сәхнәдә булмаса, төрле фәнни күргәзмәләрдә, фәнни конференцияларда күрсәтеп. Шәхсән мин үзем дә сезнең кулда беренче тапкыр күрәм менә аны. Әлеге уен коралына сез үзегез ничек юлыктыгыз? Бу уен коралы, әлбәттә, мин төрле мәгълүматлардан укып, китаплардан укып, шундый кубыз булырга тиеш дип, һәм инде бәхетемә каршы танылган кубызчы белән танышырга туры килде. Ул Роберт ага Закретдинов, һәм менә бу кубызлар аның бүләге, һәм инде алар минем шәхсән коллекциямда сакланалар, һәм никадәр мин алар белән кулланырга тырышам. Сез үзегез аны ясый аласызмы? Әлбәттә, аны ясаганым бар, нәкъ шул формадан ясап, аны шулай төрле музейларга бүләк иткәнем булды. Димәк, ул музейларда саклана, әйме? Әйе. Теләгән кеше барып күрә ала. Әйе, әлбәттә. Башка кубызларга да сүз бирик. Башка кубызларга килгәндә, менә минем кулымда шулай ук бик кызыклы төр кубызлар. Менә бу кубыз. Булар инде тимердән эшләнгән. Әйе, бусы тимер кубыз. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк, кубыз
ул дөньяви музыка уен коралы, яисә интернациональ музыка уен коралы без аны атыйбыз. Мәсәлән, Европада, Австриядә, Германиядә ул Маульт Ромель дип атала. Шундый фәнни исем. Славяннарда, русларда, украиннарда, белорусларда ул варган яисә дрымба дип атала. Менә без барып кайттык Прибалтикага. Анда аны дамбриалис дип атыйлар. Инде төрки халыкларда шулай ук ул яратып уйный торган уен коралының берсе кубыз яисә тимер кубыз, хамус дип атыйлар алтайларда. Мәсәлән, казакларда аны шаң кубыз дип атыйлар. Һәм әйтергә кирәк, шулай күп кенә халыклар белән күп халыкларда куллана торган уен коралы. Без мәктәптә укыганда кубыздан уйнарга өйрәтәләр иде безне. Әйтергә кирәк, сезнең чорда ул үзенә карата бер күтәрелүче чоры иде. Безнең танылган композиторыбыз, музыкантыбыз, укытучы, шулай ук галим Ифрат Хисамов тарафыннан менә шундый кубызлар ясалган булган. Менә нәкъ менә минем кулымдагы менә бу ике төр кубыз, ул Ифрат ага Хисамов тарафыннан эшләнгән булганнар. Һәм әлбәттә киң кулланыш, киң таралыш Татарстанда гына түгел, һәм төрле төбәкләрдә яшәүче татарларда бүгенге көндә кулланыла. Бу кубыз менә күрәсез, берсе кичкенәрәк, берсе олырак. Ул әлбәттә аның тавышына да тавышлары бер-берсеннән аерылып тора. Аның кичкенәрәк булган кубыз, аның тавышы әлбәттә нәзегрәк, югарырак. Зуррак кубызның тавышы калынрак. Әйтергә кирәк, кубызның ясау өлеше әллә ни авыр түгел. Менә аның ул әзрәк ничектер музыкальный скрипкага да ошаган ничек? Аны төрлечә әйтергә мөмкин. Кем ничек күрә, кемдер мәсәлән аны ат дагасы дип күрәләр, ат дагасы формасында эшләнгән кубызлар дип күрәләр. Әйтергә кирәк, иң дөресен аның уйнау принципы бер үк. Авызга куеп, телне чиртеп уйнау. Шул бер принцип белән. Һәм инде менә бу минем кулымдагы булган кубызлар, бу безнең Татарстан осталары кулыннан чыккан кубызларның төрләре. Менә бусы инде Ифрат ага Хисамовныкы булса, бусы шулай ук безнең танылган мастерыбыз Тахир Валиуллин кулыннан чыккан кызыклы кубызлар. Әлбәттә, менә монда бу кубыз. Дамир әфәнде, сез бит инде экспедицияларга еш йөрисез, димме? Халыкта күбрәк нинди уен коралы сакланган? Бу сорауга җавап бирә аласызмы? Мәсәлән, соңгы елларны экспедициядә чыкканда, безгә кубыз белән очрашырга туры килде. Олы яшьтәге апаларда, әбиләрдә кубыз сакланганнарын күргән бар, хәтта аларның уйнаганнарын да ишетергә туры килде. Һәм халык хәтерендә төрле уен коралларының бар икәнлеген шундый мәгълүмат саклана. Бүгенге көндә иң таралган уен коралының берсе шул тальян гармон. Әле көндә яшәп тора халык арасында. Димәк, без киләсе тапшыруларда тальян гармоны турында да сөйләшәбез. Әйе. Хәзергә әйдәгез уйнап карыйк та һәм саубуллашабыз.